Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһ, әлхәмдүлиллаһ, әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Ва усалли ва усаллиму аля сәййидина ва хабибина ва шәфиина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ва сәллим. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи тәгалә ва бәрәкәтүһ, хөрмәтле мөэмин һәм мөэминә кардәшләрем. Аллаһ Раббул Иззә ошбу җыелышларыбызны хәерле җыелышлардан кылса иде һәм инде безгә бу дөньяда җыелышкан кеби җәннәт бакчаларында, ахирәттә җыелышырга Аллаһ Тәгалә насыйплардан кылса иде. Һәм инде иң әүвәл беренче сүз һәм беренче рәхмәтебез, беренче хәмедебез даим рәвештә ул Аллаһ Раббул Иззәгә. Кайсысы үзенең киң рәхмәте белән безне шушы мәчетләргә җыйды. Кайсысы үзенең киң рәхмәтен рәхмәте белән безгә шушы мәчетләрнең бусагаларын үтәргә Аллаһ насыйп кылды. Аллаһ Субханаһу вә Тәгаләнең рәхмәте илә генә без монда. Аллаһ Субханаһу вә Тәгаләнең мәхәббәте илә без монда. Аллаһ Раббул Иззә безгә Аның иң хәерле булган, иң яхшы булган урынында җыелырга һәм Аның иң хәерле булган сүзләрен ишетергә Аллаһ Тәгалә насыйплардан кылды һәм иң хәерле җәмәгатьтә, ул да булса фәрештәләр җәмәгате һәм мөэмин-мөселманнар җәмәгате, кайсылары Лә илаһә илляллаһ, Мухәммәд Расулуллаһ дип тикрар кылалар һәм инаналар. Һәм инде иң беренче һәм аннан соң мин үземнең бөтен ихлас күңелемнән һәм инде йөрәгемнән рәхмәтемне җиткерергә телим иң әүвәл минем якын дустыма, аннары инде сезнең хәзрәтегезгә һәм безнең хәзрәтебезгә Рәдиф хәзрәткә. Чөнки аның хезмәте Алла Субханаһу вә Тәгалә юлында хезмәт итү ул авыр хезмәт. Пәйгамбәребез Мухаммад Мостафа алейһиссалату вәссәлам янына Сәүбән радыяллаһу анһу исемле сәхаби килә дә әйтә, Я Расуләллаһ, мин сине яратам һәм мин синең белән җәннәттә булырга телим, ди. Һәм шунда сөекле Расулебез Мухаммад Мостафа алейһиссалату вәссәламгә әйтә, Я Сәүбән, ә син минем яратуымның бәясен беләсеңме? ди. Минем яратуымның бәясе, ул да булса бу дөньяда авырлыктан башка бер әйбер дә күрмәү. Ягъни бу дөньяда синең өстеңә сынау артыннан сынау булачак. Син шунарга әзерме? Һәм шунда Сәүбән радыяллаһу анһу әйтә, Әзер, йа Расүләллаһ, миңа әйт, шушы гамәлдә миңа ярдәмчел гамәлне күрсәт, дип әйткәч, сөекле Расүлебез Мухәммәд Мостафа аләйһиссаләтү вәссәлам әйтә, Күп сәҗдә кыл, ди, ягъни күп намаз укы дигәнне аңлата. Шуның өчен Аллаһ юлында хезмәт итү һәм даим рәвештә Аллаһ вә пигамбәр Вә дин, вә мәчет, вә халык алдында менә шушы хезмәтне алып бару ул җиңел әйбер түгел. Һәм Аллаһ Субханаһу вә Тәгалә хәзрәтебездән вә аның белән бергә эшләгән хәзрәтләрдән, имамнардан, абыстайлардан һәм барча, барча ярдәм итүчеләр, иганәчеләр, ул мәчет ул имам белән генә бармый, ул бөтен ул бер зур гаилә. Һәм кайсылары шушы динне Кукмарада хассатан һәм республикабызда һәм гомумән динне алга өндәргә, алга алып барырга, алга этәргә дип шушы ният белән уяналар һәм шушы ният белән йокларга яталар икән, Аллаһ Тәгалә аларның исемнәрен барсын да белә, аларга ике дөнья бәхете насыйплардан кылса иде. Мин мосафир, мин монда сәфәрдә, шуның өчен пигамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте, өч кешенең уразасы, ә өч кешенең догасы кире кагылмас, диде. Кабул булыр, диде. Ул да булса ураза тотучыныкы, ул да булса кимсетелгән кешенең һәм ул да булса нәрсә сәфәрдә булган кешенең. Шуның өчен менә мин Аллаһ Тәгаләдән ошбу макамда, ошбу сәгатьтә, менә шушы мосафир хөрмәте белән Аллаһ Тәгаләдән хакы белән сорыйм, менә шушы кылынган һәрберебезнең догасы һәм күңелебездә булган һәрберебезнең теләген Аллаһ ишетеп, шунарга җавап кайтарса иде иң хәерле рәвештә. Менә без бүген, хөрмәтле җәмәгать, Шәгъбан аенда яшәп киләбез. Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам Рәҗәб ае кергәч, дога кыла торган була иде. Әнәс радыяллаһу анһу әйтә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дога кыла торган иде, Аллаһуммә барик ләнә фи Раҗәб вә барик ләнә фи Шәгъбан вә бәллигъна Рамазан. Йә Аллаһ, безгә үзеңнең бәрәкәтләреңне иңдер Рәҗәб аенда. Без инде аны яшәдек. Безгә бәрәкәтеңне иңдер Шәгъбән аенда, без менә анарда яшәп киләбез. Һәм безгә исән-имин хәлдә, иманлы вә исламлы, сау-сәламәт хәлдә Рамазан аена ирешергә насыйп кыл, дип дога кыла иде сөекле Рәсүлебез Мухәммәд Мостафа алейһиссаләтү вәссәлам. Һәм без дә бу доганы, әлбәттә, кылабыз. Менә хөрмәтле җәмәгать, хәзрәтебез әйтеп китте, өч көн калды нәрсә Рамазаныбызга. Бише көнне, инша Алла, беренче таравих намазы. Күңелләребезнең язы, шатлыгы булган намаз. Һәм без инде, иншалла, дүшәмбедән уразага керәбез. Һәм менә, хөрмәтле җәмәгать, бүген шушы бөек форсаттан файдаланып, Рамазан вә аның дәрәҗәсе, вә аның динебездә булган урыны, Вә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләдән безгә карата нинди зур бүләк вә нинди зур кунак килә торганы турында берничә сүз әйтеп китсәм, рөхсәт итерсез дип уйлыйм, инша Аллаһ. Иң әүвәл, һәрбер хәерле әйтелгән сүз ул Аллаһ Тәгаләдән, вә һәрбер кимчелекле сүз ул миннән һәм шайтаннан. Менә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләнең сүзләре вә сөекле Рәсүлебез галәйһиссаләтү вәссәламнең Хәдис шәрифләренә, иншалла, тукталып китербез. Нәкъ шулай ук, сөекле Рәсүлебез Мухәммәд Мостафа алейһиссаләтү вәссәлам үзенең сәхабиләренә мөрәҗәгать итә иде Рамазан ае килгәндә. Ул әйтә иде, Әтәкүм шәһру Рамадан. Башка бер хәдистә, Әтәкүм шәһрукум. Эй сәхабиләрем, сезнең аегыз килеп җитте, ди. Менә уйлап кына карагыз. Менә шушы пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәламнең шатландыруын вә сәхабиләрнең күңелләрендә пәйгамбәребез саллаллаһу шуны шушы сүзне ишетүе нинди шатлык һәм нинди куаныч ул әйтә иде, Әтәкум шәһрукум, сезнең аегыз килеп җитте. Ул пигамбәребез сәхабиләргә нисбәт кыла иде, ягъни сезнең аегыз, мөселманнар. Изгелек ае, игелек ае. Һәм пигамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, дәвам итеп, Иза җаа Рамазан, футихат абвабул җәннә ва гулликат абвабун ниран. Әгәр дә Рамазан ае килеп җитсә, ди, Менә күз алдына китерегез. Менә хәзрәтебез әле генә гомрәдән әйләнеп кайтты, изге урыннарда. Менә монда, әлхәмдүлилләһ, арабызда бар хаҗиләр һәм хаҗияләр. Күз, күбебез инде Кәгъбәтулланы күргәнебез бар, шулаймы? Телевизордан булсынмы, телефоннан булсынмы? Менә шушы мәшһәд, менә шушы күз алдына китерегез, менә шушы Сурәтне сөекле Рәсүлебез, галәмнәрнең рәхмәте, иң хәерле булган зат, Аллаһның иң яраткан бәндәсе һәм аның янәшәсендә менә нәкъ шулай ук сезнең кеби, безнең кеби Бу дөньяда Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләмне үз күзләре белән күрергә лаеклы булган вә анарга иман китергән җир йөзендә йөргән иң хәерле кешеләр. Күз алдыгызга китерәсезме? Нинди шатлык вә нинди куаныч! Һәм шунда Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм аларны шатландыра, Сезнең аегыз килеп җитте, ди. Сезнең ай, синең ай, минем ай, ул килеп җитте. Ә нәрсәләр ул алып килде үзе белән? Әгәр дә Рамазан ае килеп җитсә, ди пәйгамбәребез дәвам итеп әйтә, Футихат әбвабул җәннә, җәннәт ишекләре ачыла, ди. Менә безне монда китерүче бер әйбер, җәннәт. Шулай бит? Безнең теләгебез, морадыбыз, максатыбыз, вата-сындыра ул мөгаллим Сәнине укый-укый түккән күз яшьләребез, авырлык белән шушы. гыйлем алулар, авырлык белән менә шушы өйрәнүләр, догалар, намазга басулар, кемнәндер әле ниндидер бер шелтә ишетү, авыр сүз ишетү, бу барсы да нәрсә өчен? Җәннәт өчен. Бертен морадыбыз, теләгебез, максатыбыз, безнең асыл йортыбыз, җәннәт. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Менә син теләгән, син яраткан, син көткән җәннәтнең ишекләре барсы да ачыла синең өчен. Сүбхәналлаһ. Ва гулликат әбвабун ниран. Һәм син курыккан, сине дәһшәтлендергән, син куркып яшәгән җәһәннәм, бу айда курыкма. Бу айда сиңа шатлык килде, бөтен җәһәннәмнең ишекләре ябыла. Уйлап кара, карагыз, нинди кунак килә, хөрмәтле җәмәгать. Вә суффидәтиш-шәятыйн, һәм бөтен шайтаннар богаулана, ди. Бөтен шайтаннар, кайсылары безгә мәкерлек, кайсылары безгә начарлык, кайсылары безне Аллаһ юлыннан тайпылдырырга теләүче барча шайтаннар да, пәйгамбәребез әйтә, нәрсә? Алар барысы да богау белән богауланалар, ди. Менә нинди ай килә. Менә уйлап кына карагыз, хөрмәтле җәмәгать. Һәм сөекле Рәсүлебез Мухаммад Мустафа алейхи салату вассалам дәвам итеп әйтә. Ва юнади мунадин. Һәм шунда өндәүче өндәр ди. Я багияль хайр акбил. Эй изгелеккә омтылучы! Эй изгелек теләүче, эй хәерлеккә омтылучы! Кайсысы, бәлкем, ел дәверендә анарга авыр булгандыр гыйбадәт кылырга. Бәлкем, аны шайтан да богаулаган, аны шайтан да яздырган. Бәлкем, ул намазын да йоклап калган, бәлкем, ул уразасын да, нәфел уразасын да тота алмаган. Авыр булган, эш булган, гөнаһ булган. Илә һәм шушы айда, ди, нәдин мунәд, шунда анарга мөрәҗәгать итеп, өндәр өндәүче, ди, йә багиел хайр, эй изгелеккә омтылучы, изгелек теләүче, Аллаһ белә, синең күңелеңдә бар теләк изгелеккә, акбил, чап, омтыл. Омтыл! Менә уйлап кына карагыз, субханаллаһ. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дәвам итеп әйтә, Я багия шәрри аксир. Ә начарлыкка омтылучы, тукта. Начарлыкка омтылучы туктап тор. Калдыр үзеңнең начарлыгыңны. Омтыл изгелеккә. Чынбарлыкта Рамазан ае ул шундый кунак, кайсысы бөтен күңел ишекләргә шакый. Ул шундый кунак, кайсысы бөтенесенә килә. Һәм аны Иман вә ислам белән йөрәкләре тулган мөэмин мөселманнар кабул итеп алалар. Һәм сөекле Рәсүлебез алейһиссалату вәссәлам әйтә һәм ул дәвам итеп әйтә, Вә лилләһи утакау минән-нар. Аллаһ Тәгалә шушы айда җәһәннәм утыннан азат итә, ди. Җәһәннәм утыннан азат итә, Вә зәликә куллү ләйлә, һәм бу Рамазан аеның һәрбер төнендә. Менә, хөрмәтле җәмәгать, без беребез дә әүлия түгел, беребез дә фәрештә түгел, беребез дә пәйгамбәр түгел. Безнең гөнаһларыбыз күп. Алар күп. Алар инде безнең аркаларыбызга шулай утырдылар, безгә бик авыр инде алардан. Алар безнең йөрәгебезне, безнең тәнебезне авырайта. Әмма дә ләкин менә шушы диңгездә, гөнаһ диңгезендә, менә ничек диңгездә батучы кешегә менә шушы спасательный круг бәрәләр. Кайчан инде аның өмете өзелә. Ул инде диңгездә, ул тәмам әзер, батырга, чумырга шунда әзер. Әмма дә ләкин менә шунда аларга спасательный круг бирәләр. Ул кеше ул спасательный кругка ничек ябешә, хөрмәтле җәмәгать? Ул кеше шушы спасательный кругка ничек тотына, җәмәгать? Менә уйлап кына карагыз, Рамазан шул түгелме? Рамазан ул түгелме? Кайсысы безне шушы ел дәверендә без каядыр адашып, саташып, онытылып йөрдек. Әмма дә ләкин менә шунда Аллаһның мәхәббәтенә генә карагыз, ул әйтә, Я колым, мин синең нинди халәтеңдә булганыңны беләм. Ничек инде белмәсен? Әмма дә ләкин менә сиңа Рамазан. Син җәннәт телисең, менә аның сигез капкасы да ачык. Син җәһәннәмнән куркасың, менә аның җиде капкасы да бикле, ябык. Син шайтаннардан куркасың, менә алар богауланган. Коткар үзеңне. Адым атла. Бәхетле бул. Сәгадәтле бул. Мин барсын да сиңа бирәм, дип әйтә, әйтмиме Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Рамазан ае белән? Рамазан ае белән Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безне бәхетле итергә теләмиме? Уйлап кына карыйк, хөрмәтле җәмәгать. Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам Мәккә шәһәреннән Мәдинә шәһәренә күчкәч, ул да булса инде һиҗрат дип атала, ел ярым үткәч, сөекле Рәсүлебез Мухаммад Мостафа алейһиссалату вәссәламгә аять иңә. Йә әйюһәлләзинә әмәнү, кутиба алейкумус-сиям, кәмә кутиба аләлләзинә мин кабликум, ләгалләкум тәттәкун. Аллаһ сөекле Рәсүлебез Мухаммад Мостафа алейһиссалату вәссәламгә шундый сүзләр иңдерә. Эй иман китергән бәндәләр! Абдулла ибн Аббас радыяллаһу анһу әйтте, Аллаһ Тәгалә, диде, Коръәни Кәримдә берничә мөрәҗәгать белән мөрәҗәгать итә кешеләргә, диде. Йә әйюһән-нәс, эй кешеләр! Йә әйюһәл-кафирун, эй шөкерсез имансызлар! Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, Йә әйюһәлләзинә әмәнү, эй иман китергән бәндәләр! Һәм менә шушы иман китергән бәндәләр дигән сыйфат ул, иң хәерле, иң яхшы, иң бөек сыйфат, кайсысы белән Аллаһ Тәгалә кешегә мөрәҗәгать итә ала. Чөнки ул аның нәрсәсенә мөрәҗәгать итә? Ул аның исем-отчествосына мөрәҗәгать итми. Ул аның нәселенә мөрәҗәгать итми. Ул аның милләтенә мөрәҗәгать итми. Ул аның йөрәгендә булган иң кыйммәтле әйбергә мөрәҗәгать итә, ул аның иманына. Ул аның Лә иләһә илляллаһ, Мухәммәд Расулуллаһ, менә шунарга мөрәҗәгать итеп әйтә ул. Эй иман китерелгән бәндә! Син һәм мин, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ менә шушы Коръәни Кәрим китабында сиңа мөрәҗәгать итә. Менә уйлап кына карагыз, Галәмнәрнең Раббысы ул сиңа шушы хатын яза. Әгәр дә безгә берәр түрә, берәр каян хат язса, лично именно сиңа, без ул хатны нәрсә эшләр идек? Бар бит рәхмәт хаты, шулай бит? Берәр түрәдән, җитәкчедән, президенттан, без аны кая куябыз? Түрнең иң башына шулай бит инде. Рамочкада. Менә Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә сиңа мөрәҗәгать итә. Уз анарга синең исемең кирәк түгел. Синең милләтең кирәк түгел. Ул мөрәҗәгать итә синдә иң хәерле булган сыйфатка, синең иманыңа. Йә әйюһәлләзинә әмәнү. Эй иман китергән бәндәләр! Һәм Абдулла ибн Аббас әйтә, әгәр дә, ди, Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә икән кешегә, Эй иман китергән бәндәләр, бу сүздән соң ике әйбер бар, яисә Аллаһ Тәгалә ниндидер бер хәерле гамәлне фарыз кыла, яисә ниндидер бер харам әйберне кеше файдасына, ягъни харам кылып, кешене шушы әйбердән тыя. Аллаһ Тәгалә дәвам итеп әйтә, Кутиба алейкумус-сиям, сезгә ураза фарыз булды, ди. Ягъни сезгә ураза тоту фарыз булды. Кәмә кутиба аләлләзинә мин кабликум, сезгә кадәр булган кавымнарга фарыз булган кеби. Менә бу аятьне, хөрмәтле җәмәгать, уйлап, фикерләп карасаң, карагыз. Иң әүвәл Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә сиңа иң хәерле сыйфат белән. Аннары ул әйтә, синең өстеңә фарыз булды гыйбадәт. Һәм кешегә ниндидер бер гыйбадәт фарыз булгач, кеше бәлкем куркып калырга мөмкин. Берәр йөк йөкләгәч, ул мөмкин анардан куркып калырга, шикләнеп калырга. Әмма дә ләкин Аллаһ Тәгалә шунда ук анарга үзенең ярдәмен күрсәтә. Ул әйтә, Сиңа кадәр булган кавымнарга фарыз булган кеби. Ягъни сезгә генә, сиңа гына фарыз түгел ул, курыкма, борчылма, сиңа кадәр булган кешеләр дә бу уразаны тоттылар. Сиңа кадәр булган да иман әһелләре бу уразаны тоттылар. Ягъни бу нинди кавымнар турында сүз бара, галимнәр әйтәләр, Нух пигамбәребездән алып, пигамбәребез Мөхәммәд Мостафа алейһиссәламгә кадәр булган һәрбер кавымга ураза фарыз булды дип китерелә. Һәрбер кавымга. Нух та, Гайсә дә, Ибраһим да, Исмагыйль дә һәм башка Давыт та, Суләйман да, Муса да, барысы да ураза тоттылар. Һәм Аллаһ Тәгалә менә шушы аятьнең бөтен мәгънәсен соңгы сүзләрендә әйтә. Ә ни өчен кирәк ул ураза? Нәрсәгә кирәк ул? Ник без аны тотыйк? Кемдер бит мөселманнарга исе китә. Менә шулай әйтә, алар сорыйлар, ягъни диннән ерак булган кешеләр сорыйлар. Мин сезгә карыйм да, исем китә, ди. Сез ашамыйсыз, эчмисез, хәләл җефетләрегез янына килмисез. Көне буе эшлисез, аннары әле кичләрен барып 20 анда төне буе намаз укыйсыз, аннары килеп сез, әле сез шатланасыз шунарга, ди. Алар, кызганыч әле, шушы ләззәтне тоймыйлар. Аллаһ Тәгалә аларга да насыйп кылсын. Ә бит менә бу нәрсә, бу Рамазан нигә кирәк, нигә ураза кирәк? Аллаһ Тәгалә әйтә, Ләгалләкум тәттәкун. Бәлкем сез тәкъва булырсыз, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Бәлкем сез тәкъва булырсыз. Нәрсә ул тәкъвалык, хөрмәтле җәмәгать? Менә бар мәдрәсә монда, машаллаһ. Ничә еллар инде эшләп килә, нинди зур нәтиҗәләргә ирешкән мәдрәсә. Күркәм Татарстаныбызның күркәм мәдрәсәләренең берсе. Менә ул мәдрәсәдә бар тәртип, уку еллары, өч ел анда, биш ел кеше укый. Менә, хөрмәтле җәмәгать, Рамазан да ул мәдрәсә. Ул мәдрәсә. Анда бер фән өйрәтәләр. Менә бер экзамен анда. Фәннәре күп, экзамен бер. Тәкъвалы булып чыгу. Тәкъвалык. Аны русча богобоязненность дип тәрҗемә итәләр, шулай бит? Аллаһ Тәгаләдән курку диләр. Әмма дә ләкин мин Аллаһ Тәгаләдән курку дигән сүз белән тулысынча килешеп бетә алмыйм. Аллаһ Тәгалә ул шундый зат, ничек анардан куркасың? Бер галим әйтте, әгәр дә, диде, Аллаһ Тәгаләне синең, сине кара, Аллаһ Тәгаләнең сиңа карата рәхмәтен Син әгәр дә үз күзең белән күрсәң, ди, ягъни ничек Аллаһ Тәгалә сине тәрбияләп тора, ничек Ул сине карый, әгәр дә сиңа шушы әйберне күрү сәләте булса, синең йөрәгең Аллаһ Тәгаләгә карата мәхәббәттән эрер иде, ди. Ничек Аллаһ Тәгаләдән менә курку мөмкин? Ә нәрсә соң ул тәкъвалык? Тәкъвалык ул, хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ Тәгаләне ачуландыра торган гамәлләрдән ерак булу. Аллаһ Тәгалә яратмаган әйберләрдән ерак булу. Тәкъва дигән сүз ул викая дигән сүздән барлыкка килгән. Ваква, ул да булса викая, калкан, щит. Преграда синең арасында Һәм Аллаһ Тәгаләнең ачуы арасында. Ягъни синең бар тәкъвалыгың кайсы синең Аллаһ Тәгаләне ачуландыра торган гамәлләрдән син ерагаясың. Менә уйлап кына карагыз. Безнең һәрберебезнең яраткан кешебез бар. Газиз әткәй, әнкәй, хәләл җефет, дусларың, якыннарың, ихтирамга, олы, олы ихтирамга лаеклы кешеләр бар һәрберебезнең. Һәм без бит, әлбәттә, ул кешене ачуландырырга омтылмыйбыз, шулай бит? Без аның нәрсә яратканын, шуны башкарырга омтылабыз, шулай бит инде? Хатын-кыз бит инде ире яратканны пешерә, шулай бит? Ул белә, бәлеш кирәкме анда, эчпочмагы кирәкме, башкасы кирәкме. Ул аны пешереп куя, ирем яраткан дип. Ир дә бит инде биш елга бер тапкыр булса да чәчәк алып кайтканда, хатынның яраткан чәчәген алып кайта бит инде, шулай бит? Ул ачуландырмас өчен, мәхәббәт сәбәпле. Менә уйлап кына карыйк әле. Сине юктан бар кылучы. Менә, хөрмәтле җәмәгать, менә әгәр дә әз генә биологиягә кайтсак, бу дөньяда бит, менә бу дөньяга синең килүең, анда бит бу дөньяда ана карнында булгынчага кадәр син бит анда бер үзең түгел идең. Анда тагын бар иделәр. Шулай бит инде? Әмма дә ләкин Аллаһ Тәгалә сине сайлады. Менә шушы су тамчыларыннан Ул именно сине сайлады. Ул сине җирләрне һәм күкләрне юктан бар кылучы. Кайсысының алдында бөтен әйбер сәҗдә кыла. Кайсысыннан көн дә кояш сорый чыгарга һәм батырга? Кайсысы алдында бер әйбер дә аның гыйлемсез башкарылмый? Кайсысы алдында бөтенесе җавап һәм хисап тотачак? Менә шул Аллаһ Тәгалә менә шушы су тамчылары арасында сине сайлады. Сине ана карнында тәрбияләп карап торды. Сине бу дөньяда килергә сиңа насыйп кылды. Ашатып, эчертеп, тәрбияләп тора, сине мәчеткә китерде. Иманга китерде, исламга китерде. Аллаһ Тәгалә. Һәм менә ничек инде без аны ачуландырыйк? Ничек инде без анарга гөнаһ эшлик? Ничек инде без аның менә шушы биш фарызын да үтәмик? Аллаһ Тәгалә дә әйтә, Ләгалләкүм тәттәкун. Мин сезнең уразагыз белән сездән ризык та көтмим, акча да көтмим, фидия садакасы да көтмим, фитраны да көтмим, зәкятне дә көтмим. Аллаһ Тәгалә корбан турында да әйтә, сезнең корбанлыкларыгызның ите дә, каны да миңа ирешми ди. Миңа бер әйберегез генә ирешә, ди, менә шул тәкъвалык инде ул. Ә нәрсә ул тәкъвалык? Аллаһ, мин сине яратам дигән сүз. Мин сине яратам, Раббым. Син минем Раббым. Бөтен тормышым, бөтен максатым, бөтен иртәләрен уянып, кичләрен йокларга ятуым ул син. Мин 19, 20 сәгатьтә, 25 сәгатьтә әзер, Раббым Алла, Сиңа мәхәббәтем сәбәпле уразасын да тотырга, намазын да укырга. Менә нәрсә ул тәкъвалык. Һәм Алла Субханаху ва Тәгалә дәвам итеп әйтә. Әййәмән мәгъдүдәт. Санаулы булган көннәр ди. Менә, хөрмәтле җәмәгать, сөекле Рәсүлебез Мухәммәд Мостафа алейһиссаләтү вәссәлам әйтте, Әгәр дә, диде, әгәр дә, диде, кешеләр уразаның вә Рамазанның нинди зур фазыйләткә һәм дәрәҗәгә лаеклы икәнлеген белгән булсалар, диде, алар Рамазан аен бер ел дәверендә тотарга теләр иделәр, диде. Бер ел. Әмма дә ләкин юк. Аллаһ Тәгалә әйтә, Әййәмүн мәгъдүдәт, санаулы булган көннәр. Менә, хөрмәтле җәмәгать, 29-30 көн инде ул. Менә шушы 29-30 көн, бәлкем, синең тормышыңда иң, иң, бәлкем, син шушы көннәрдә гыйбадәттә Аллаһыга якынаер өчен Аллаһ Тәгалә сине бу дөньяга яраткандыр да. Менә шул көннәрдә әҗер-савап кәсеп итәр өчен Аллаһ Тәгалә сине шул дөньяга яраткан да. Санаулы көннәр. Менә, хөрмәтле җәмәгать, безгә әгәр дә әйтсәләр, менә сиңа берәр бина, менә шушы бинада бар байлык, алтын, көмеш, анда башкасы, һәм сиңа әйтәләр, менә сиңа бер сәгать, яисә анда ярар булсын инде биш сәгать, менә сиңа биш сәгать, менә шушы биш сәгатьтә күпме телисең, шуны хәтлек алып чык, но биш сәгать кенә. Без нәрсә эшләр идек? Мин беренче чабыр идем. Һәм шунда берәрсе килсә янәшәмә, әйдә дә инсаф сөйләшик, хәл-әхвәлләр белешик. Әйдә әз генә анда дөнья турында, тормыш турында сүз алып барыйк. Үткәннәрне искә төшерик. Бәлкем, телевизор карап алыйк бергәләшеп, әйдә берәр передача, Малаховның передачасын. Мин нәрсә эшләр идем? Мин аның белән утырыр идемме? Әлбәттә, юк. Мин бер нәрсә дә күрмәс идем. Шулай бит инде. Бу дөнья. Һәм без омтылыр идек, чабыр идек һәм шушы 5 сәгатьнең һәрбер секундын мизгел безнең күзебез төшмәс иде. Без менә шуны кәсеп итәр идек. Рамазанны, хөрмәтле җәмәгать, алтын да түгел ул, анда көмеш тә түгел ул, платина да түгел ул, ул җәннәт анда. Аның һәрбер мизгеле, һәрбер секунды, һәрбер сәгате ул җәннәт теге валютасы дип әйтик инде. Һәм менә ул, хөрмәтле җәмәгать, безгә бер ай Аллаһ Тәгалә шуны бирә. Һәм Аллаһ Тәгалә дәвам итеп әйтә. Фәмән кана минкум маридан ау аля сәфәр, фәиддәтун мин әйямин ухар. Ва аля-лләзина ютыйкунәһу фидьятун тааму мискин. Аллаһ Тәгалә әйтә, Әгәр дә инде сезнең арагызда, менә Аллаһ Тәгалә җиңеләйтә. Әгәр дә, ди, сезнең арагызда авыру кешеләр булса, яисә сәфәрдә булган кешеләр булса, алар башка көнне шушы калган уразаларын башка көнне уразаларын кайтарсыннар, ди. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең гыйбадәте дә, хөрмәтле җәмәгать, беркайчан да кешегә авырлык булып төшмәде. Ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә менә ураза тотыгыз, теләсә ничек тотыгыз дип әйтмәде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә бирде ураза. Әгәр дә син тота алмыйсың икән, Әгәр дә син чирле, авыру икән, Рамазан ае вакытында, аннары кайтарырсың, кыш көне кайтарырсың. Әгәр дә син гомумән ураза тота алмыйсың икән, Аллаһ Тәгалә синең өстеңдә фидия садакасын фарыз кылды. Әгәр дә син сәфәрдә икән һәм син сәфәрдә ураза тота алмыйсың икән, яисә тотасың килми икән гомумән, аннары кайткач ураза тотырсың, өеңә кайткач. Булсын ул, бәлкем, кыш көне, икенче Рамазанга кадәр. Менә карагыз, нинди җиңеллек. Алла Субханаһу ва Тәгалә тарафыннан нинди җиңеллек. Нәкъ шулай ук намаз. Басып укый аласың икән, басып укыйсың. Басып укый алмыйсың икән, утырып укыйсың. Утырып укый алмыйсың икән, ятып укыйсың. Алла Субханаһу вә Тәгалә өстен, ягъни кешенең өстенә бер гыйбадәте дә авырлык булып иңмәде. Рамазан ае уразасында бер сәхаби үзенең хатыны белән якынлык кыла. Без беләбез. Ул зур булган гөнаһлардан булып санала. Ягъни уразалы килеш ул үзенең хатыны белән якынлык кыла һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм янына килә дә әйтә, Я Расулаллаһ, мин якынлык кылдым, минем өстемдә нәрсә? диде. Һәм, әлбәттә, хөкем Пәйгамбәребезгә килеп җиткәч, Пәйгамбәребез ул хөкемдар, ул хәким, шуның өчен ул нәрсә? Хөкем чыгарырга тиеш. Аллаһның хөкемен чыгарырга тиеш һәм ул әйтә, Син 60 көн ураза тотырга тиешсең, ди. Ягъни җинаятенә күрә җәзасы да. Һәм ул әйтә, Я Расулаллаһ, мин бу уразаны тота алмадым, 60 көнне тота алмыйм инде, диде. Ә миндә андый мөмкинчелек һич юк, каян? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, 60 ятим, 60 мескенне ашат, ди. Ул әйтә, Я Расулаллаһ, бөтен Мәдинәдә эзләсәң дә, миннән мескенрәк кеше табылмас инде, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Җыегыз хөрмә, анда кем нәрсә, җыегыз садака, дип әйтә пәйгамбәребез сәхабиләренә. Һәм сәхабиләр җыялар. Һәм Шушы пәйгамбәр сынып шушы сәхабигә әйтә, Бар, моны мескеннәргә тарат һәм ул тагын әйтә, Я Расулаллаһ, бөтен кая эзләсәң дә, иң мескене мин һәм минем гаилә, ди. Пәйгамбәр саллаллаһу елмая да әйтә, Моны үзеңә ал, ди. Әни карагыз, диннең нинди йомшаклыгы. Динне кешене авырайтмый ул. Дингә ураза вә намаз вә зәкят вә хаҗ ул кешегә ниндидер бер теге башына суккан кебек йөк булып йөкләнмәде. Ул аны җиңеллек, бәхет булып китерелде. Һәм Аллаһ субханаһу вә тәгалә дәвам итеп әйтә. Әгәр дә инде сез, ди, булдыра, булдыручы кешеләр өстендә фидьяту тааму мискин, ягъни мескеннәрне ашату, фәмән татавва хайран фәһу хайрул ләһ. Вә ән тасуму хайрул ләкум ин кунтум тәгъләмун. Һәм, әлбәттә, Аллаһ сүбхәнәһү вә тәгалә әйтә, ураза тотсагыз, ул сезнең өчен хәерлерәк, әгәр дә сез белә торган булсагыз, ди. Һәм дәвам итә Аллаһ Тәгалә, Шәһру Рамазан әлләзи унзилә фихил Куръән. Рамазан ае ул шул айдыр, ди, кайсысында Коръәни Кәрим иңдерелде. Менә, хөрмәтле җәмәгать, Коръәни Кәрим нәрсә ул? Коръәни Кәрим ул, хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ Субханаһу вә Тәгаләнең сиңа әйтеп киткәнчә хаты. Аллаһ Субханаһу вә Тәгалә сөекле Рәсүле бу дөньяда инде юк. Әмма дә ләкин безгә көн дә Раббыбыз вә көн дә Пәйгамбәребез мөрәҗәгать итә. Каян? Коръәннән һәм хәдис җыентыкларыннан. Аллаһ Субханаһу вә Тәгаләнең Китабы ул шундый китаптыр ки, кайсысы турында Аллаһ Тәгалә үзе дәвам итеп әйтә, Рамазан ае ул шул ай, кайсысында Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримне иңдерә башлады. Коръәни Кәримнең иңүе булды шулай. Аллаһ Субханаһу җиде күктән алып, беренче күккә иңдерде. Барча Коръәни Кәримне. Тулысынча. Аннары Рамазан аенда, Кадер кичәсендә Аллаһ Субханаһу вә Тәгалә иңдерә башлады сөекле Рәсүлебез Мухәммәд Мостафа алейһи салату вә сәлләмгә. Менә хаҗда булучылар яисә фотографиядән караучылар Хира, менә шушы куышлыгы, әй бит, тау куышлыгы, пещера. Менә шушы Нур тавында, шулай бит? Кайсысында пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәламгә беренче аятьләр иңә башлады. Менә ул хөрмәтле җәмәгать Рамазан ае иде. Шунда Аллаһ субханаһу ва тәгалә аны иңдерә башлады. Һәм Аллаһ Тәгалә дәвам итеп әйтә, Һүдән линнәси вә бәййинәти минәл һүдә вәл фуркан. Һәм ра Коръәни Кәрим ул шулдыр ки, кайсысы мөэмин мөселманнарга һәм кешеләргә туры юл күрсәтүче. Коръәни Кәрим ул шул, кайсысы безне туры юл белән алып бара. Менә ул диңгездә, Кара диңгездә йөргән кебек, менә шушы маяк, Кайсысы корабларны нәрсә, һәлакәттән коткаручы маяк, менә ул Коръәни Кәрим безнең тормышыбызда. Ул мәҗлесләрдә укылыр өчен генә түгел. Ул аны елына бер хәтем чыгар өчен генә түгел. Юк. Коръәни Кәрим ул көндәлек инструкция. Син нинди булырга тиеш? Ничек Аллаһыга якынаерга тиеш? Ничек син омтылырга тиеш Раббың Аллаһка? Менә мин ул мисалны гел китерәм, хөрмәтле җәмәгать, хәзер һәрберебездә бар WhatsApp. Шулай бит инде? Монда әле бөтен әби белән бабайларда да WhatsApp бар, шулай бит? Әгәр дә балаң, яисә газиз әти-әниң, яисә яраткан ярың сиңа берәр матур гына хат җибәрсә, берәр котлау җибәрсә, поздравление берәр, син аны ничә тапкыр укыйсың? Ничә тапкыр? Ачасың да укыйсың, шулай бит инде. Ачасың да укыйсың. Менә мин әллә ничә тапкыр укырга мөмкин. Ачасың да укыйсың, ләззәтләнәсең. Нинди матур сүзләр миңа язганнар дисең, онытмаганнар дисең, хәерлек телиләр дисең. Бу синең яраткан кешеләреңнән. Менә, хөрмәтле җәмәгать, әйтеп киткәнчә, Коръәни Кәрим ул Аллаһ Тәгаләнең сиңа карата хитабы, мөрәҗәгате. Һәм менә аны без күбрәк ачып, күбрәк укырга тиеш бит инде, шулай бит? Һәм ул әйтә, Һудән линнәс, кешеләргә туры юлны күрсәтүче, вә бәйинәти минәл һудә вәл фуркан, һидаятне аңлатучы вә ялгышлык белән хакыйкатьне аерып торучы китап, ди Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә. Менә ул Рамазан ае, хөрмәтле җәмәгать. Менә ул Коръән. Һәм Аллаһ Тәгалә дәвам итеп әйтә. Фәмән шәһидә минкумуш-шәһра фәльясумһу. Әгәр дә инде берәрегез исән-имин халәттә Рамазан аена иреште икән, ул ураза тотсын, ди. Ул ураза тотсын. Һәм сөекле Рәсүлебез алейһиссаләтү вәссәлам әйтә, Мән сама Рамазана иманан вә ихтисаб, гуфира ләһу мә тәкаддәмә мин зәнбиһ. Әгәр дә берәрегез, ди, берәрегез сезнең Рамазан уразасын ниятләп керсә, ураза тотам дип, иман белән, ягъни Аллаһ Тәгаләгә инану вә ышану белән, вә әҗер-савапка өмет белән, Гуфира ләһу мә тәкаддәмә мин зәнбиһ, Аллаһ аның барча үткән гөнаһларын гафу итер. Хөрмәтле җәмәгать, менә безнең ике фәрештәбез бар. Алар барча, без һәрберебез сезнең белән китап язучылар. Без бөтенебез авторлар, китап язучы. Һәм ул чыгачак ул китапларыбыз, тираж бер экземплярда, кыямәт көнендә. Анда бер нә лә югадиру минһа вә лә кәбирата вә лә сагыйра, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Анда зурсы да, кечесе дә бер әйбер дә нәрсә югалмас, ди. Барысы да булыр анда. Изгелеге дә булыр, гөнаһлары да булыр. Һәм шушы китап, менә ул китаптан бит берәр ничек, менә мәктәп баласы, һәрберебез мәктәптә укыдык, шулай бит? Хәзер инде дневник электронный балаларда. Ха, теге билгене исправить итеп булмый, но без нәрсә укыганда нәрсә, я бетерәсең инде аны бер бетергеч белән, я гомумән битен ертып ташлыйсың, шулай бит инде? Ничек тә булса менә шушы икелене әни күрмәсен иде. Менә бала да бер икеле. Неужели инде без нинди оят белән, нинди иманыбыз белән Аллаһ Тәгаләгә үзебезнең гөнаһларыбызны күрсәтик кыямәт көнендә? Ничек без анырга әйтик, менә минем гөнаһларым. Аны бит сөртергә мөмкинчелек бар. Аны юк итергә мөмкинчелек бар. Менә пәйгамбәребез әйтә, нәрсә ди? Ураза тот. Иман белән. Вә әҗергә, вә савапка өмет белән. Карагыз, нинди сүзләр. Аны гел игътибарсыз калдыралар. Ә нигә син әҗер-савапка өмет белән? Чөнки бар мөэмин мөселманнар, алар ураза тоталар, әмма дә ләкин алар уйлыйлар, Аллаһ мине барыбер гафу итмәс. Минем гөнаһларым болай да күп. Кая инде Аллаһ Тәгалә мине гафу итсен? Менә бу, хөрмәтле җәмәгать, иң зур гөнаһ. Аллаһ Тәгаләдә өмет өзү. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә карата өметсез булу. Бу бик зур гөнаһ. Аллаһ Субханаһу вә Тәгалә әйтә, Вә лә тәкънату мин рахмәтилләһ. Кул йә гыйбадилләзина әсрафу аля әнфусихим лә тәкънату мин рахмәтилләһ, инналлаһа ягъфиру зунуба җәмиа. Әйт, йә Мухәммәд, әйт! Кемгә әйтим, йә Аллаһ? Йә гыйбади, Минем колларым, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Әйт, эй минем колларым! Әлләзина әсрафу аля әнфусихим, кайсылары үз-үзенә начарлык эшләделәр, үз-үзен гөнаһка керттеләр, әйт аларга, алар минем колларым, Аллаһ Тәгалә әйтми, әйт шундыйларга дип, юк, ул әйтә, минем колларыма дип. Аллаһ бездән беркайчан да нәрсә? Хәтта без соңгы гөнаһка төшсәк тә, Аллаһ безне калдырмый. Ул барыбер әйтә, минем колларым ди, минеке ди. Риваятләрдә китерелә, көн дә җир әйтә Аллаһ Тәгаләгә, я Аллаһ, бу адәм балалары минем өстемдә шуның хәтле күп гөнаһ эшлиләр, мин түзә алмыйм. Рөхсәт ит, йә Аллаһ, аларны йотырга. Көн дә күкләр әйтәләр, Йә Аллаһ, шушы адәм балалары Синең, ягъни шуның хәтле гөнаһ эшлиләр, рөхсәт ит аларны, күкләрне алар өстенә төшерергә, дип әйтәләр Аллаһ Тәгаләгә һәр көнне. Диңгез көн дә әйтә Аллаһ Тәгаләгә, Йә Аллаһ! Алар сине тыңламыйлар, кушканыңны үтәмиләр, рөхсәт ит аларны йотырга. Көн дә Аллаһ Тәгалә аларга җавап кайтарга, кайтара, Сез аларны бар кылмадыгыз, Мин аларны бар кылдым, әгәр дә сез аларны бар кылган булсагыз, сез алай әйтмәс идегез, ди. Менә уйлап кына карагыз. Һәм ул әйтә, Я ибадилләзина асрафу аля анфусихим. Үз-үзенә начарлык, золымлык кылган мөэмин кешеләр, ди. Ла такнату мин рахмәтилләһ. Аллаһның өметеннән, Аллаһның әҗереннән вә рәхмәтеннән өметеңне өзмә. Өметегезне өзмәгез, ди. Аллаһ Тәгалә барча гөнаһларны гафу итә. Барча гөнаһларны гафу итә. Ә менә шушы гөнаһларны гафу итү юлы бер, бер шушы юлларның берсе ул, ул да булса нәрсә? Рамазан аенда ураза тоту. Рамазан аенда ураза тоту. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дәвам итеп әйтә, Мән кама Рамазана иманан вә ихтисабан гуфира ләһу мә тәкаддәмә мин зәнбиһ. Кем дә кем, ди, Рамазан аенда намаз укыса, ул тәравих намазы турында сүз бара. Кем дә кем, ди, төнге намазларын укыса Рамазан аенда, Аллаһ аның үткән гөнаһларын гафу итә. Хөрмәтле җәмәгать! Рамазан уразасын тоту безнең өстебездә фарыз түгелме? Фарыз. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә аның гына менә Рамазан ае уразасы өчен әгәр дә бер әҗер-савап та булмаса, бер әйбер дә сиңа булмаса, Вот Аллаһ Тәгалә сиңа кушты ураза тотырга, ә сиңа аның өчен әҗер дә юк, җәннәт тә юк, башкасы да юк, син барыбер ураза тотырга тиеш. Син барыбер ураза тотырга тиеш, чөнки ул фарыз. Пәйгамбәрең Мөхәммәд алейһиссәламнең сөннәтен үтәү, ул синең өстеңдә фарыз. Чөнки Пәйгамбәребез сөннәтенә карап булмый, әй, бу сөннәт кенә ярар, нәрсә соң аны? Юк, Аллаһ Тәгалә әйтә, Ва ма атакумур расулу фахузуху ва ма нахакум анху фантаху. Пәйгамбәрегез нәрсә белән килде, шуны алыгыз. Алыгыз, ягъни фигыль, әмер. Шәригатьтә әгәр дә килә икән әмер, боерык, фигыль, ул, димәк, ул гамәл, ул фарыз һәм яисә вәҗиб. То есть син обязан. Ә нәрсәне тойды, шунардан тыелыгыз, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм Пәйгамбәребезнең сөннәтенә әгәр дә сиңа бер әҗер дә булмаган булса да, ягъни, мәсәлән, юк аның өчен әҗер, син барыбер аны үтәргә тиеш. Синең өстеңдә ул болай да нәрсә? Вазифан. Ә бит Аллаһ Тәгалә вазыйфаны барыбер әҗерсез калдырмый, сөбханаллаһ. Барыбер шушы фарыз син болай да үтәргә тиеш, ул, ул сиңа әҗер бирә. Ә нинди әҗер? Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа алейһиссалату вәссәлам әйтте, Кыямәт көнендә, диде, ураза тотучыларны чакырырга һәм Аллаһ Тәгалә әйтер, Әйнә саимун? Кая ураза тотучылар, диде. Кая ураза тотучылар, дип әйтәчәк шунда Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтер, ягъни Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, һәм Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә аларга әзерләде җәннәткә ишек, юкалу ләһү ар-Райян, һәм анда бары тик ураза тотучылар гына керәчәк, ди. Хас. Менә уйлап кына кара, кыямәт көнендә сиңа әйтәчәкләр, әйдә, син ураза тоттың. Менә шушы ураза тотуың сәбәпле, менә сиңа җәннәттә ишек дисәләр, безгә тагын нәрсә кирәк? Беләсезме сез, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Коръәни Кәрим һәм ураза кыямәт көнендә шәфәгать кылачак, диде. Коръәни Кәрим, Икраул Коръәнә фә иннәһу яти яум яти яумәл кыямә яти яумәл кыямәти шәфиан ли асхабихи. Укыгыз Коръәни Кәримне, чынбарлыкта ул Кыямәт көнендә аны укучылар өчен шәфәгатьче булып киләр, ди. Ә беләсезме сез Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Йәүмә йәфиррул мәръу мин әхи, вә уммихи вә әби, вә сахибәтихи вә бәни, ликулли имриин йәүмәизин шәъну югни. Ул көнне, ди, ягъни Кыямәт көнендә, Иң якын дус иң якын дустын калдырып чабачак, ди. Бала әти-әнисен ташлап качачак, ди. Ата-ана баласын ташлап качачак, ди. Хатыны ирен, ире хатынын ташлап качачак, ди. Һәм ул көнне һәрбер кеше үзен генә кайгыртачак, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Беләсезме сез, менә төркем мөэмин-мөселманнар, без чыгачакбыз Ибраһимга һәм әйтәчәкбез, Йә Хәлил Алла, син Аллаһның хәлиле, ишфа ләнә, безгә шәфәгать китер, ул әйтер, Йә нәфси, йә нәфси, дияр, мин үзем, үзем, дияр. Муса пигамбәребезгә чабачакбыз һәм Муса пигамбәребезгә әйтербез, Йә Кәлим Алла, эй Аллаһы белән сөйләшкән пигамбәр, безгә шәфәгать бир, Һәм ул шунда әйтәчәк, Йә нәфси, нәфси, мин үзем, үзем, диячәк. Гайсә янына килгәч, Йә Рух Алла, Аллаһның Рухы, шәфәгать ит безнең өчен, ул әйтер, Йә нәфси, нәфси, мин үзем, үзем, дияр. Ул үзен кайгыртачак ул көнне. Тәтәкалләбу фихил абсар, кулубу вәл хәнаҗир. Ул көнне кешеләрнең күзләре, йөрәкләре куркуда булыр һәм әйләнер, дип әйтә Аллаһ Субханаһу вә Тәгалә. Ягъни Кыямәт көне. Һәм шушы көнне, хөрмәтле җәмәгать, безгә шәфәгать китерәчәк Мөхәммәд алейһиссәлам. Вә ураза, вә Коръәни Кәрим. Менә шушы көнне Коръәни Кәрим һәм ураза, һәм ураза киләчәк, риваятьләрдә китерелә, ураза киләчәк һәм әйтәчәк, Йә Аллаһ, диячәк, менә шушы бәндә көннәрен ул да булса нәрсә, ризыктан, хәләл ризыктан, хәләл эчемлектән, хәләл-хәләл җефетләрен калдырды. Коръән әйтәчәк, Йә Аллаһ, ул төннәрен минем белән намаз бастырды, диячәк. Һәм бер риваятьтә китерелә, Коръәни Кәрим белән ураза җәннәт ишекләре алдында, ягъни кыямәт көнендә җәннәт ишекләре алдында кешеләр өчен шәфәгать китерерләр һәм Аллаһ әйтер фәрештәләргә, бу нинди тавыш, диячәк. Һәм шунда фәрештәләр әйтерләр, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә белә. Бу Аллаһ, менә бу Аллаһ Тәгалә кайчан сорый, ул Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә белмәүлегеннән түгел, ул аның патша икәнлегеннән, ягъни шушы әйбергә игътибарны юнәлтер өчен, Аллаһ Тәгалә сорар, бу нинди тавыш, дип әйтәчәк. Һәм фәрештәләр әйтәчәк, Я Аллаһ, анда ураза һәм Коръән шәфәгать кылалар кешеләр өчен, дип әйтәчәк. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтер, алар нәрсә телиләр, дип әйткәч, алар телиләр аның җәннәткә керүен. Аллаһ Тәгалә әйтә, Әҗәбтү ләһ, мин аларга җавап кайтардым, керсеннәр, диячәк. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Вәбәшширүл-ләзина, вәбәшширил-ләзина амәнү вә амилүс-салихат. Әннә ләһүм җәннәтин тәҗри мин тәхтиһил әнһар, күлләмә рузикү минһә мин сәмәрәти ризкан калү һәзәлләзи рузикана мин кабл вә утү бихи мутәшәбиһә. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә, Шатландыр. Пәйгамбәребезгә әйтә, шатландыр. Кемне шатландырырга? Шатландыр иман китерүчеләрне. Шатландыр иман китереп изге гыйбадәт гамәл кылучыларны. Ә нәрсә белән шатландырырга? Аларга җәннәт. Мәңгелек җәннәт. Һәм шушы җәннәттә алар ризык ашаячаклар, ди. Менә карагыз, хөрмәтле җәмәгать, бу дөньяда хәләл ризыкларыбызны ниндидер берничә сәгатькә калдырып тору, Әйе, бәлкем ул бездә 19 сәгатьтер, әйе, гарәпләрдә 12 генә. Бездә 19 сәгать, әйе, кызу, эссе. Ә менә бу аятькә генә фикерләгез әле. Аллаһ Тәгалә әйтә, Куллама рузику минһа мин самарати ризкан калу һаза аллази рузикана мин кабл. Аларны җәннәттә Җиләк-җимешләр белән ашаткач, җәннәт әһелләре әйтерләр, Йә Аллаһ, без бит инде боларны ашадык. Ягъни без боларны ашадык. Аллаһ Тәгалә әйтер, Аларның исемнәре генә охшаш, дияр. Ягъни һәр көнне җәннәт ризыклары, менә бүген син җәннәт виноградын ашадың, сиңа иртәгә дә җәннәт винограды китерәчәкләр, но аның тәме кичәге кебек түгел, тагын да ләззәтлерәк. Һәм һәр көнне шулай. Менә бу нәрсә өчен? Менә монда берничә сәгатькә үзеңнең хәләл ризыгыңны, хәләл эчемлегеңне, хәләл җефетеңне калдырып торганың өчен. Менә, хөрмәтле җәмәгать, без барыбыз да исап-хисапны беләбез. Менә әгәр дә үлчәүгә куеп карасак, мәңгелек җәннәт вә 60, 70, 80, 90, 100 ел булсын сабыр итеп гыйбадәт кылу, монда инде рус әйтмешли, ответ очевиден. Җавап билгеле, нәрсәгә омтылырга кирәк. Менә бу аятьләрдә бик шундый хикмәтле әйбер бар. 186 нчы аятьтә Аллаһ Тәгалә әйтә, Вә изә сәәләкә гыйбади анни, фә инни кариб. Уҗибу дәгъвәтә дәгъи изә дәган. Фәлйәстәҗибу ли вәлйүмину би ләгалләһум яршудун. Аллаһ Тәгалә әйтә, Менә бу аятьләр, 182 нче аятьтән алып 185 нче аятькә кадәр, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә ураза турында хәбәр итә. Ягъни Рамазан ае уразасы турында менә шушы Бакара сүрәсенең менә шушы аятьләрендә китерелә. Һәм Аллаһ Тәгалә аның нәрсә хөкемнәрен, Аллаһ Тәгалә аның, ягъни фазыйләтләрен Коръәни Кәрим турында менә шушы аятьләрдә хәбәр итә. Һәм менә шушы уразадан соң Аллаһ Тәгалә аять китерә. Кайсысы, әгәр дә менә болай карасаң, ураза турында анда бер сүз дә юк. Әмма дә ләкин ул анда китерелә. Нинди аять ул? Менә шушы аять. Аллаһ Тәгалә әйтә, Әгәр дә синнән, ди, ягъни пәйгамбәребез аләйһиссәламнән, әгәр дә синнән минем колларым минем турында сораса, әгәр дә менә синнән Минем колларым минем турында сораса, әйт, Фә инни кариб, мин якын. Мин якын, һәрберегезгә якын. Һәрберегезгә якын. Синең өстеңә авырлыклар төшкәндә, мин якын. Сиңа шатлык булганда, мин якын. Син үлем халәтендә ятканда, мин якын. Син бу дөньяга килгәндә мин якын. Синең иң кайгылы, иң авыр чак булганда мин якын. Иң шатлыклы булган чакта мин якын, дип әйтә Аллаһ Субханаһу вә Тәгалә. Фә инни кариб. Мин һәрберегезгә якын, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Фәлйәстәҗибу ли. Минем нидәмә, минем өндәвемә җавап кайтарыгыз. Ә нәрсә турында Аллаһ Тәгалә нинди истиҗаба, нинди җавап кайтаруны Аллаһ бездән тели, нәрсәгә без җавап кайтарыйк? Аллаһ Тәгалә әйтә, Валлаһу ядъухум иля дарис-салам. Валлаһу ядъукум иля дарис-салам. Аллаһ сезне мәңгелек җәннәткә чакыра. Менә бу Аллаһның өндәве. Аллаһ сезне мәңгелек җәннәткә чакыра, мәңгелек йортка өнди сезне. Менә нәрсәгә җавап кайтарырга кирәк. Ләббәйкә вә сәгъдәйкә, я Аллаһ! Мин синең алдыңда, я Аллаһ! Мин синең өндәвеңә җавап кайтарам, мин синең җәннәтеңә телим. Вә лиюъминү би, миңа иман китерсеннәр, бәлкем алар туры юлдан барырлар, дип әйтә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә. Менә, хөрмәтле җәмәгать, Рамазан ае турында без менә бүген сөйләшәбез. Сүбхәналлаһ, Менә күз ачып йомгыйнчага кадәр без инде аны озатачакбыз. Ул шундый тиз үтә. Аны менә тотып калырга, менә аны ләктереп калырга бик авыр. Беләсезме ул ничек? Мин аны нәрсә белән чагыштырам? Менә хәзрәт алдарга бирмәс. Гарәфәгә төшкәч, хаҗда ул. Гарәфәгә төшкәч. Җитәкче буларак, синең өстеңдә теге кызганычка каршы дога кылып утырырга гына анда, ягъни, мөмкин түгел. Син җитәкче буларак тегесен алып киләсең, монсын алып киләсең, бу кешенең соравына җавап кайтарасың, икенче кешенең соравына җавап кайтарасың. Ә анда вакыт өйлә белән ахшам намазы арасында гына. Берничә сәгать. Ягъни, хаҗига карап куясың, ул иркенләп, машалла, утыра, дога кыла, әлхәмдүлилләһ. Әмма дә ләкин син нәрсә? Син булдыра алмыйсың, чөнки сиңа вазыйфаларың бар. Һәм син менә шушы вазыйфаларны тиз генә эшләп, менә шушы нәрсә берничә сәгать кенә булса да, менә шунда тулысынча Аллаһ Тәгаләгә бирелеп, тулысынча догаңны кылып, бөтен уй-фикерең шунда. Менә Рамазан да нәкъ шундый ул. Безгә ул теге күренә генә бер ай дип. Әмма дә ләкин ул керсә, ул шулай тиз генә үтә дә китә, хөрмәтле җәмәгать. Гафиллек йокысы белән йокламыйча бер хәдис пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хәдисенә игътибар итик әйде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте. Рагма әнф диде. Рагма әнф вә рагма әнф диде. Һәм Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам һәлак булсын, һәлак булсын, һәлак булсын дип өч мәртәбә кабатлады. Һәм шунда сәхабиләр Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлламның шундый сүзләреннән куркып киттеләр. Пәйгамбәр шундый сүзләр әйтә. Кем һәлак булсын, йа Расүләллаһ? Кем һәлак булсын, йа Расүләллаһ? дип алар әйткәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Әти-әнисе исән булып, әти-әнисенең ризалыгын ала алмаган кеше һәлак булсын, диде. Бу әти-әнинең нинди зур дәрәҗәгә лаеклы икәнлеге турында әйтә. Икенчесе, диде, Рамазан аена керде, Рамазан аена иреште, әмма дә ләкин Рамазаннан бер, ягъни ничек керде, шулай чыкты, ягъни бер гөнаһын да гафу ителергә бер сәбәп тә кылмады, диде. Менә ул кеше һәлак булсын, дип әйтте Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм. Менә бу хәдис нәрсәне әйтә, хөрмәтле җәмәгать? Әлбәттә, Пәйгамбәребез ләгънәте түгел бу. Һәм моны дөрес аңларга кирәк. Бу әйтә шул кешенең, ягъни шушы кеше кайсысы бөтен мөмкинчелеге булды, әмма дә ләкин шунда да инде ул Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешмәгән, омтылмаган да хәтта, ул кешегә, әлбәттә, бернинди әҗер вә савап булмаячак, дип хәбәр итә сөекле Рәсүлебез Мухәммәд Мостафа алейһиссалату вәссәлам. Шуның өчен, хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә менә бу, әлхәмдүлилләһ, инша Аллаһ, әле Рамазан, әлбәттә, кермәде, берничә көн калды. Әмма дә ләкин менә без өметләнәбез, Аллаһ Тәгалә безгә шушы Рамазанга ирешергә насыйп кылды дип, кылыр дип, инша Аллаһ. Ә бит күпме кеше теге елдан уразаны, инде бу елгы уразаны күрмиләр. Күпме кеше бу бәхеткә ирешмиләр. Күпме кеше, кызганычка каршы, әле аларның йөрәкләре иман вә ислам нуры белән нурланмаган. Күпме кеше әле уразаның ләззәтен тоймыйлар. Без, мөэмин-мөселман халкы, ошбу шәһри Рамазан кунагын, шушы бөек кунакны каршы алып, шушы кунактан бөтен алып килгән бүләкләрен алып калып, Әле артыгы белән дә алып калып, үзебезнең бөтен гөнаһларыбызны анарга биреп, без шулай аны озатып җибәрергә тиешбез. Менә бу безнең өстебездә инде бурыч, ә Аллаһ Тәгалә бөтен мөмкинчекләр аның өчен ачты, инша Аллаһ. Хәзер инде сорауларыгыз булса, хәзрәт монда, пожалуйста. Вот. Ва акулю каули һаза, астагфируллаһ ли ва ләкум.